Бер чынаяк кахва эзлим. Һәрбер өйгә таныш көйләр, милли моңнар һәм китап. Шундый шигар белән китап радиосы инде узган елның маеннан эшли. Башта мобиль кушымталар һәм социаль челтәрләр аша хәзер президент ярдәме белән 98.6 FM ешлыгында яңгырый. Төп игътибар татар әдәбиятына. Малай чакта әй көнләшә идем. Эфирның 45%-ын үз тапшырулары тәшкил итәчәк. 500 сәгатьлек яздырылган аудиокитаплары да бар. Матур әдәбият, матур сүз, тарих, мәкаләләр, әйтемнәр, табышмаклар. Китап радиосы ул принципиаль рәвештә аерыла. Шул җырлы булуында гына уртаклык бардыр. Әлегә китап милли радиосы редакциясендә нибары 3 хезмәткәр булса, инде ел ахырына кадәр штат 10 кешегә кадәр зурайыр дип көтелә, чөнки планнарда бик күп яңа рубрикалар. Мәсәлән, балалар, аш-су осталыгына багышланган тапшырулар, тарих, тел, мәдәният, татар халкын нәрсә кызыксындыра, барысы да китап милли радиосында булачак. Рөстәм Миңнеханов яңа милли радионы үзенең Инстаграмында да тәкъдим итте. Китапны хәзер укып кына түгел, ә тыңлап та була ди ул. Китап милли радиосы Казанда 98.6 FM-да. Татарның бай рухи һәм мәдәни мирасын буыннан буынга җиткерү, милли аңны үстерү китап радиосының төп максатлары шундый. Язучы язып кына утырып, теге халыкка барып җитмәсә, аны язучының күңелендә дә теге җаны тудырмый. Булай без барып җитербез дип уйлыйбыз халыкка да. Эшкә барганда, эштән кайтканда, ниндер теге вакыты, буш вакыты булган вакытта радионы тыгып җибәрдең яки телефон аркылы кушып җибәрдең. Сен инде завугыңа туры килгән, инде әсәрдә танырга мөмкинсең, шигырьдә танырга мөмкинсең. Мобиль кушымталар һәм социаль челтәрләр аша радионы инде 15 меңнән артык кеше тыңлый. Шул исәптән чит илләрдә дә. FM ешлыгында әлегә Казанда гына, киләчәктә республиканың башка шәһәрләрендә дә барлыкка килер дигән ният бар. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Гаделмин Дубаев, Яңа гасыр каналы.